Ең бірінші сұрау әлбәттә Мәдинә кем белән калды? Мәдинә без әбисе белән өйдә, алар бик дус. Бер-берсен яраталар. Шуңа күрә минем күңелем дә тыныч. Алар өйдә көтеп торалар. Мәдинә нинди уңышлары белән сөендерә? Ой, аның көндә ниндидер бер Үзгәреш, һәр көн үзгәреш, шундай интересно вообще. или яңа сүз килеп чыганда, Әкшә бии башлады, әйтмәдер. Кудра башы белән сүкә. Жарысын уже фото башы белән булды, бу бию дип атады инде. Бию дип аңлады. Баскычтан да үзенә башлады инде, барады шуңа күрә сүкә барады. Әле тәпик итмәде әле. Юк, әле басып тора инде, кыпрак тора. Иртә бит. Ой. Sorry. Быелгы елда тормышыгызда тагын нинди үзгәрешләр булды? Кайда? Быелгы елда тормышыгызда тагын нинди үзгәрешләр булды? Бу елны, белмим, миңа калса, менә миңа 40 яшь тулды. 40 яшь тулды миңа. Менә бу 39-нчы ел ул миңа калса иң бәхетле истәфалар безнең Мәдинәбез тулды. Һәм инде менә һәр көн без аны һәр көн төшерәбез видеога. Аны һәр көн инде оригиналь, рәхәт һәм шундый якты. Но миңа иҗатка килгәндә, нәрсә булды бездә? Җырлар бик күп язылды. Бик күп җырлар бар, ләкин аны әле халыкка чыгармадык без. Әле уйлыйбыз, кайсы барыр микән дип инде шундый уйларда тыңлап йөрибез үзебез әлегә. Үзәлемнең менә тагын бер 2 магазин ачылды инде шул менә Алла теләсә, хәзер инде 2020 елда февральдә Алла берсә чалгылап таныштырабыз ашларда. Алла теләсә шунда башлашабыз. 40 яшыңны билгеләдеңме? Иң якыннарым чакырдым, туганнарымны, братларымны, килинләрне, племяшкаларымны, мен дус хәзрәт Тимиргали хәзрәтне, шундый бер узкий кругта намазлыгын әйтеп, утырып алдык. Һәм гүзәл миңа минем яраткан җырчыма Сосо Павлияшвилига бүләк ясады, билет иң текә урыннарга. Ул әле бүген төнлегенә Мәскәүдән кайтты. Концерт карап. Концертта. Рәхәтләнеп менә ял итеп кайттым. Ничек концерт? Искиткеч шигель. Җылы рәхәтләнеп, җырлый карап, мен шундый бер атмосфера искиткеч просто искиткеч. Кайнан идея килде билет алырга? Мен инде Салаватның сизеп алдым шулай Сосоны тыңлаганын. Инде бәләкәй чактан ук аңарга битараф булмаган иҗатына инде. Һәрвакыт аның концертларын карап бара иде, аның җырлары да аңа ошый иде. Үзе дә кайбер җырларын җырлый иде инде. Һәм мин ул Сосо Павлияшвилине 2 ел дәвамында тотарга тырыштым. Бүтән туган көннәрендә шулай ясый килгән, ләкин аны тотып булмады. Менә шул туган көнгә туры китереп булмады. Менә бу ел менә шулай туры килде, аның үзенең юбилей кичәсе булды Мәскәүдә һәм Аның иҗатына 30 ел булды. Һәм хәтта мин аның иң беренче гран-при алган вакытын да мин аны хәтерлим. Һәм шуннан бирле мин ул җырчыга каршы идем. Көнегез сезнең ничек үтә? Көн тәртибе ничек? Дөресен әйткәндә, бала тугач безнең яшәү режимыбыз тагы да кызды дисәң дә була инде. Көндә диярлек чыгып китәбез өйдән, я иҗат эшләре белән йөрибез, я үзебезнең бизнес буенча эшләрне башкарабыз, Салаватның үз эшләре дә бар. Мәдинә безнең белән һәрвакыт ул инде ул режимга әзрәк күнекте була инде. Өйрәнде, ул молодец. Ул аңлый безне, кирәк булганда тыныч кына утыра. Ул менә үзенең 9 аенда ул инде Минниханов белән күреште. Ул инде Кремль, Мәскәүдә Кремль районында булды. Самара губернаторы Дмитрий Егорович белән карточка төште. Оның бик активный тормыш вообще. Бәләкәй чакта. Няня алып, анда яллау уе юкмы? Менә Бар, эзлибез, ләкин безгә кирәк бер няня, инде үзенең машинасы белән булсын инде, менә шундый. Ну, ниже там, әйтик, Е классы дигәндә әйбәт башлады. Мөселман кызы булса, хәерлерәк инде. Һәм инде шундый хәлләргә булса,
Onunla ne olarak nitelik işe alır edik. Çünkü bizge şundan da gerek. Ölgürü bu. Hazırda vakitte bilemedik var indi. Tuğanlar parıp duradi. Aytik benim, например, işlerim bir көп. Onda güzelim şolturata takdirimde barası var. Emin dünya özüme var var. Yine şunda barıp olur. Nişe saat Çünkü benim özüm rolde tügel, benim pravam da yok, maçta da yok. Şu an kremiyen ezra kıyınrak, salavat işlerden şef gitse, bana gerek şimdi kişi maşinalık. Yani sen de bulayım, ben işimde başkargan vakitte o parap dursun. Hem bizden de şaşın karabın şey yoktur. İşin gerek o bizge. Şuna şoklar. Bana ede bir abidin yasıyla düşünüyorum. Belki sizde patmışlıklar arasında vardır o. Ben Müslüman kadın kızı maşına bile Y-klas bulmasa da o normal maşına bile bulmasın. O şimdi kişi gerek bizge. Булды зур рахмат сезгә җавапларыгыз өчен. Рәхмәт Уңышлар. сезгә. Уңышлар.